Матур түргекте үзе оғулы. Татарстанда снюс хам вейплар сотуны тыярған ниетлейлер. Педагогик хизмет ветеранары советында яңа рәйіс. Хәзір әлігі вазифаны Равис Шакиров башқарашақ. Үзләрін болашақ шырына қойтқандай хис иттілер. НТР қыш бабайы ветераннар юртында болды. НТР каналы өз ішін дәуам ете. Сіз яңалықлар топшыруын қарисыз. Студияда Рустам Асадуллин, хәйірлі кеш. Татарстанда балиқ болмағандарға снюс һәм вейплар сатуны тыярға ниетлейләр. Сүз шәйни торған тәмәке қатнашмасы турында бара. Соңғы йылларда бу мәддә балалар арасында киң тарала. Күпләр аны тәмәке дип қабул итмейді. Белгечләр әйтүенчә, бер снюс 3 пачка сигаретка тең. Әлеге яш үсмерләргә агуны сатып алу бернинди кыйынлык тудырмый. Эштән кете, ләкин аңа хезмәт хакын түләмиләр. Безнең редакциягә шәһәр шәш тарашханәләренең берсендә эшләгән Түбән Камыл мөрәҗәгать итә. Ират сүзләренчә, октябрьдән үк акча күргәне юк. Раик Захарян чаштырышханагер апрель ойында ишке урнаша. Салон жетекчилиги белән уртак тил топмагач, декабрда аннан китәргә уйлый. Я каждый месяц по 4 дня беру выходные, езжу к родителям в Казань. Ее вот иногда подбешивают, что типа возможно, что по ее словам, как бы я с ней не обговариваю, хотя за 2 недели ей звоню и говорю. Элеке хизмәткәр сүзләренчә, ул 3 ай хизмәт хакын ала алмый шаштырышхана Олимп сәүдә үзәгендә урнашкан. Салон җитәкчелеге исә камерага сөйләргә теләми. Телефон аша безнең бурыч юк дип белдерделәр. Материал әзерләнгән вакытта ир егет хизмәт хакы түли башлауларын хәбәр итте. Гөлия Нигматуллина, Светлана Шумкова, Булат Абдельманов, НТР яңалыклары. Түбән Камада күп функциялы үзәкнең икенче офисы эшли башлады. Ул Җиңүннең 30 еллыгы урамындагы 11-нче йортта урнашкан. Филиал ашу ихтияжи күптәннән барлыкка килә. Бердәм, мәктәп бульварындагы офис эшен җиңеләйтә. Икенчедән, яңа микрорайонда яшәүчеләргә якын. Бер көндә үзәк 150 кешене кабул итә алачак. Биредә 10 белгеч халыкка хезмәт күрсәтәчәк. Аналар клубын оештыру, эштән гимнастика ясауны кертү, гаилә кыйммәтләрен саклап калу. Әлеге һәм башка идеяларны безнең шәһәрдә кертергә тәкъдим иттеләр. 96-нчы балалар бакчасында демография дигән милли проект буенча фикер алышу үтте. Кайбер тәкъдимнәр гамәлдә тормышка ашырылачак. Көндәлек вакыйгалар, оператив хәлләр һәм кызыклы хәбәрләр белән сез ВКонтакте челтәрендәге НТР 24 төркеменә язылып таныша аласыз. Биредә көн саен кичке 7-дә новости тапшыруының туры трансляциясе алып барыла. Безнең медиа холдингның рәсми сайты да һәр вакыт яңартылып тора. Шәһәрдә булган мөһим яңалыкларны Instagram белән Facebook-та да карый аласыз. Педагоги хезмәт ветераннары советында яңа рәйис. Хәзер әлеге вазифаны Равис Шакиров башкарачак. Ул бар гомерен мәгариф өлкәсенә багышлый. Бүген 25-нче гимназиядә аны хезмәттәшләренә тәкъдим итү кичәсе узды. Анда пенсия яшендә булган актив укытучылар җыелды. Алар гармон моңнарына кушылып җыр сузалар. Педагоги хезмәт ветераннары яшьлек елларын искә ала. Күптәннән лаеклы ялда булсалар да, шәһәрдәшләр шын укытучылар исемен йөртә. Пенсия яшендәге хатын-кызлар һәм ир-атлар шәһәр советына керәләр. Бүген аларга яңа рәисне тәкъдим иттеләр. Хәзер әлеге вазифаны Равис Шакиров башкарачак. Алга таба, Алла бирсә, бу ветераннар оешмасы мәгариф системасында үзенә аерым төркем түгел, ә шушылар менә бөтен белемгә ымтылышы, белемгә үзен багышлаган кешеләрне оештырып торырга ярдәм йөзеннән эшләр дип уйлыйбыз. Равис Музагитович гомерен яраткан эшенә багышлый. Хезмәт юлын ул рус теле һәм әдәбият укытучысыннан башлый. 15 ел мәгариф идарәсен җитәкли. Зирәк, ярдәмчел үз эшенең остасы ул. Мондый актив хезмәт ветераннары Түбән Камда байтак, аларны яңа ел белән 25-нче гимназия укучылары котлый. Ә
Жыр биюлер, шигырлер, еш өсмірлер, кунақлар үшін бейрем концерты ұйыштыра. Кеше оқырында педагоги, хызмет ветеранлары совет әғзелеріне тоныклы хам эмблемалар тапшырыла. Альбин Вәлиева, Евгений Лызаев, НТР Йонқлары. Мұғжизалар болуына ұшаныр шоқ жетті. НТР қыш бабайы өз шанасына ұтырып түбен камлаларға бүлеклер үлеше башлады. Бүгін яңа йыл тылсымшысы ветераннар йұртына ишек шоқыды. Үлкен буын кішілері жылы сөзге де сүйіне бит. Ишек түбінде басып тұрушы қыш бабайны көріп, әби бабайлар өзлерін болашақ шырына қойтқандай хис еттілер. Кімдір шиғыр сөйледі, кімдір жырлады. Күрініп тұра, Саиме апа қыш бабайны күткен, бүлегінде әзірлеп қойған. Яңа йыл тылсымшысына өзі ижат еткен шиғырын оқай. Түбен қама ынтыйырдан деп зорладылар бізні бүлекілер. Рахмет езіннен біз еткіреміз, барығызға изге тілекілер. Әлігі тілекілер қыш бабай бұл қайрия акциясында қотнашушыларға юлана, шүнкі күштенешлеріні сіз телевизор құраушылар алып келесіз. Хәзір бүлекілер үлешір шоқ жетті. Лебуде опа шоян жырлары білен қыш бабайны бейітті де. 92 яшлік түбен Камала НТР хабаршыларына яхшы таныш. Ол бізні хәрдайым перемешілер білен сайлай. Бүгін ісе өзі біз қунаққа келдік. Зор рахмет сізге. Мені сейте деп кіргеніңіз, Аллан рахмет етірсін. Бек зор рахмет. Яңа йыл білен. Сізіне де, сізіне де. Қыш бабай ветераннар йұртында яшаушыларының бірісінде иқтибарсыз қолдырмай. Тотлы бөлеклерден тыш тылсымшы истелікті открыткаларда бөлек ете. Оларны 35-ші лицейнің 6-шы В-сынып оқушылары ясаған. Рәсімлерде балаларының ішкірсіз тілегі. Исән сау үшсіннәр тыныш. Тыныш, яқты, матур дүнияларда яшасынлар тұрмыш, қуанышлы, шатлықлы тұрмышлар берсін Аллахы тағала хәммәгізге. Қыш бабайға әйтілген жылы сөзлер де бүгін көп болды. Бөлеклеріні көріп, үлкенлер балаларша сүйінділер. Шүнкі еш барған сайын көңілдер йымшара. Бір жылы сөз ішіту де олар жүрегіне шифа болып ята. Әлігі бөлеклеріні ісе сіз түбен камбылар алып келдігіз. Үлкенлер сізге рәхмет әйте. Гүлия Нигматуллина, Алсуар Исламова, Фәхри Исламов, НТР Яңалықтары. Әгер де сізнің де сөйлер яңалықларығыз, ортақлашыр хәбәрлеріңіз болса, шалтыратыңыз, язығыз, келігіз. Фотоларыны WhatsApp-қа да жібере аласыз, оның номері 8917-93-73-077. Шалтыратулар тәуелік әйленесі қабыл етілі. Кешкі жидеде ісе яңалықларының рус тіліндегі шығарылышын қорарға ұнытмағыз. НТР каналы білен бірге болығыз. Әбінгі әмінашулар, мен Рүстем Асадовлин, сізді білен келесі ұшырашуларға қадар сауылашам. Исен, имен болығыз. Декабрьде төмен камада өзішен бұлытлы хава болаша, күндіз 13 түнде 12 градус суы күтілі. Олдағы күндерді температура 5-8 градус тересінде соқланашақ деп жеткіре синоптиклар. Thank you.